Кай вакыт язмыш җилләре туганнарны җир шарының төрле почмакларына сибә. Менә инде безнең якыннарыбызда ерак урнашкан кояшлы Ташкент шәһәрендә гомер кичерәләр, дип башлаганнар үз язмаларын Яңа Зимница авылыннан Бахтиевлар гаиләсе. Кәбир Исмаилович, хатыны Мәрзия Идрисовна, Санкт-Петербург шәһәреннән уллары Камил, киленнәре Флюра, оныклары Ренас. Еракларда яшәсә дә, безгә бик якын булган кешебезне, бажам, җизнәбез, абыебыз Шәфиев Мөнир Ибрагимовичны 69 яшь тулу көне белән котлыйсыбыз килә. Безнең кадерле кешебез бик җылы күңелле, йомшак телле, ачык йөрәкле кеше. Билгеле, чакрымнар арабызда булуы күрешүләрне нык сирәгәйтә. Ләкин очрашкач, бу иң күркәм, иң җылы мизгелләргә әверелгән вакытлар була. Мөнир абыебыз белән сөйләшеп тә туеп булмый. Ул артык күп белә, акыллы, тыйнак, олы тәҗрибәле шәхес. Теләсәң нинди сорау белән мөрәҗәгать итсәң дә җавабы да табыла, киңәшен дә кызганмый. Бер сүз белән әйткәндә, безнең өчен ул еракта яшәгән иң якын туган. Кадерле без, ихластан сиңа саулыкка төренгән озын гомер телибез. Тигез, матур гомер кичереп, бала аныклар бәхетенә күмелеп яшәгез. Иманлы картлык алда кичерергә насыйплар кылсын. Мөмкинлек чыккан саен кунакка кайтыгыз. Безнең ишекләр сезгә ачык, ә күңел һәр чак көтә. 69 бажама, исен генә бер китсен. Шулай матур гомер уза, яшәүләргә ни җитсен. Гаиләсе дә сыкланырлык, балалары тәүфыклы, оныклары үсеп җитә, үзе сыман акыллы. Бүген туган көн бәйрәме, янда диеп хис итик. Матур гомер бәйрәмеңә интернет аша җитик. Теләкләрнең изгеләрен хуш-хушлап җиткерәбез. Бүләк итеп бәйрәмеңә күркәм җырлар бирәбез. Кадерле Мөнир Ибрагимович, ерак Ташкент шәһәренә музыкаль күчтәнәш итеп күркәм җыр юллыйбыз. Туган көнегез котлы булсын, рәхәтләнеп тыңлагыз. Zor baqıt ol kaderlerin biligiz. Kim күңелдән tileklerine bizden kabul itegiz. Bizni umar zor baqıt ol kaderlerin biligiz. Kim күңелдән tileklerine bizden kabul itegiz. Baqıtda, şadlıkta, insanlıkta, sağlıkta, uçsun ömür yollarımız tazalıkta, baylıkta. Baqıtda, şadlıkta, insanlıkta, sağlıkta, uçsun ömür yollarımız tazalıkta, baylıkta. Serежа! Ой, дорогой! Salkınlarda tik solmasın üstürgen gülleriniz. Tanrıday ayaz bulsun kilesi günleriniz. Salkınlarda tik solmasın üstürgen gülleriniz. Tanrıday ayaz bulsun kilesi günleriniz. Baqıtda, şadlıkta, insanlıkta, sağlıkta, uçsun ömür yollarımız tazalıkta, baylıkta. Baqıtda, şadlıkta, insanlıkta, sağlıkta, uçsun ömür yollarımız tazalıkta, baylıkta. Turmuş nurlu, turmuş matur, yaktı bulsun köngüller. Nırlarımızda bir bizde uzun bulsun ömürler. Turmuş
yıllarımız tazalıkta, baylıkta, bakıkta, şatlıkta, isenlikte, sağlıkta uçsun ömür yıllarımız tazalıkta, baylıkta. Bakıkta, şatlıkta, isenlikte, sağlıkta uçsun ömür yıllarımız tazalıkta, baylıkta. Bakıkta, şatlıkta, isenlikte, sağlıkta uçsun ömür yıllarımız tazalıkta, baylıkta. Bakıkta, şatlıkta, isenlikte, sağlıkta uçsun ömür yıllarımız tazalıkta, baylıkta.